sketch-ригәле. Аны Татарстанның атказанган артисткасы Айгөл Хайри башкара. Yazılan komediya. Şehirden Patkaz'ında tanılan yazışılar, bütün şartlar tutulurlar. Bazısı da o yakışılarda basıp yeri, hatta şibir de uçmayı. Şu anda bir yarattı, bir jinik hem bir tiz yazı anı Tufan abi hem bizim en bakıtlı piyasası bir sanayı. Bu spektakl 610 tapır alışıklar bilen müzikal komediya.
Диләфрүзнең үзе яшь үсмер туфан гашык булган авылдаш кызы. Һәм аны бер туфан гына түгел, тагын берничә егет яратып йөргән. Әмма ул халык кыз бер кемне дә якын җибәрмәгән, соңра Ташкент ягына китеп кияүгә чыккан. Туфан абыйның җавапсыз калган беренче мәхәббәтенә багышланган заманча кызык комедия менә шулардан туган. Мария Сәлимҗанованы искиткеч артистлар белән бик кызык итеп сәхнәгә куйды. Хөснул Бәлюлин аңа менә дигән музыка язды. Диләфрүзне беренче тапкыр озак еллар буе сәхнәдә уйнаган артистка, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисткасы Тукай премиясе лауреаты Наиля Гараева сезнең каршыда. Диләфрүз үзенең сөйгән егете Җәлилгә үзенең мәхәббәтен аңлатып бирә. Гаҗәп ул спектакль 1972 елда театр, Мәскәү театрының сәхнәгә менә. Һәм иң беренче Диләфрүзне миңа андый бәхет миңа елмая. Гаҗәп шигъри спектакль иде. Ул театр өчен ниндидер бөтенләй бер яңа сулыш алып килде. Менә сәхнәдә беренче тапкыр микрофон белән һәрбер чыккан артист җыр белән чыгарды. Һәм анда һәрбер дүрт егет Диләфрүзгә мәхәббәтне җыр белән, шигырь белән аңлата иде. Гаҗәп спектакль иде. Ул инде 20 елдан якын сәхнәдән төшмәде. Инде артистлар алышынды, Диләфрүзне дә, башка җегетләрне дә артистлар алышынып уйнадылар, ләкин спектакль сәхнәдән төшмәде. Менә аның сере әлбәттә шушы Туфанның язган әсәрләр һәм дә ки уйнаган артистларда. Гомумән аның әсәре шигърият белән тулган. Бу әсәрдә бигрәк тә ул әйбер сизелә. Туфанның ул спектакльне ярату, һәр спектакльгә килеп, шундый рәхәтләнеп карыйдыр. Анда бит аның белән бергә укыган җегетләр, шәкертләр, шул Равил Шарафиев, шул Ринат Таҗи һәм башка җегетләр уйнадылар шул Диләфрүзнең дүрт кияүләрен. Хәзер дә бу спектакль сәхнәдән төшми. Ул хәзер Диләфрүз ремейк булып бара. Шушы ике спектакль Мәстәди белән һәм дә заманча Фәрит Бикчәнтәев тарафыннан куелган һәм дә безнең талантлы яшь артистлар
g'ajab spektakl o'ynagan. Ham holi shodlanib, mendidir bir lazzat topib, muhabbat turida degan spektakl joni bilan, bütün ko'ngli bilan boradi. Demak, Tufanning ruhi teatrda yashaydi. Bugun ona qo'lida aytgan so'zlar o'zina la bo'lib qolsin. Ruhi shod bo'lib yotadi deb o'ylayman. Isen sog' bo'ling barcha. Dilafruzga Turkiya komediyasida Dilafruzning do'st qizi Sajidani Zafira Zaripova o'ynagan edi. Ham Jamil rolin Asqar Xizmatovda o'ynagan edi. Bugun ular bizning kishida qatnashdilar. Ham aytagizlar shu spektaklni Sizlarga jurnalistlar Sajida bilan Amo'y Tataristonning xonim artistlari Zafira Zaripova Asqar Xizmatov. Sajide canımsagın, kişi ve kişi. Şatlıkların işime sığınır, Sajidem, ufule. Bu şatlıkını, bu rahatını, Sajidem, kim görgen, korlu aşık, sandı aşık, atışım, ayrı kişi. Sultanım bakışım, horlu aşım, sandu aşım, oturuşum, ayrı kişi. Sultanım bakışım.